Тапшыруның алдагы котлау сәламен без Олы Труев авылында яшәп килүче гүзәл хатын-кыз Янова Алсу Наилевнага юллыйбыз. Бүген 9 апрель көнне ул үзенең матур гомер бәйрәмен каршылый. Әлеге тантанасы белән ихластан аны Николаевка районы Татар Кынады авылыннан Шафеевлар гаиләсе, ике тума кардәше Зөлфия, тормыш иптәше Раил, кызлары Ләйсән һәм Самира чын күңелдән котлап, җылы теләкләрен җиткерәләр. Аларның котлауларына шулай ук җан юлдашы Али, уллары Рамазан, Илхам, Айдар, кайнанасы Рауза, кайнатасы Ансар, Казаковлар гаиләсе, Алсу һәм Ренат, Татар Кынады авылыннан Ашыровлар гаиләсе, апасы Зухра, җизнәсе Идрис һәм Бадаевлар гаиләсе, апасы Хауа, җизнәләре Марат, балалары Алмаз һәм Айназ да бик теләп кушылалар. Бүген яз кояшы да күктән ягымлырак елмаеп карый. Чөнки иң яраткан, сөекле, гүзәл кешебез матур туган көнен каршылый. Ике тума кардәшем булуына карамастан, Алсуым минем бер тума якын кешем төсле. Аның яшәешенә карап сокланабыз. Бар гомерен гаиләсенә багышлап, өйдә яраткан һәм яратылган хатын булды. Тормыш иптәше Али белән 3 батыр улларын үстереп, үрнәккә куярлык гаилә буларак яшәп киләләр. Алсуның уңган куллы хуҗабикә булуын барысы да белә. Ул тәмле итеп аш-су, аеруча тортлар пешерә. Үзләренең табын артында кунакчыл булып, кунаклар каршылый. Әти-әнисе кызганычка каршы якты дөньяда юк. Әмма ул тату килеш кайнана-кайнатасы белән бер йортта яши. Кадер-хөрмәт күрсәтеп, бик игътибарлы булып тора. Рәхмәт сөеклебез бар булуың өчен. Гомере буе күңел кояшым булып кал. Бик яратабыз сине. Барыбыз өчен дә син йомшак күңелле кардәш. Менә игътибар ит әле. Бүген бәйрәмеңдә синең бар якыннарың гына җыелган. Теләгебез, шушы кешеләр сине бер кайчан да ташламасын. Иң мөһиме саулыклы бул. Али белән икәү бар авырлыкларны да җиңеп чыгып, балаларны башлы күзле итеп, оныклар бәхете татып яшәргә насыйп булсын. Пар канатларыгыз кайрылмасын. Эшегездә һәр вакыт уңышлар әйдәп барсын. Мин бәхетле, Алсуым бар җирдә. Таяныр тал, ныклы тирәгем. Ул булганда мин дә тоеп яшим, ошбу җирдә булды кирәгем. Рәхмәт сиңа җаным булган өчен. Сау исән бул, шуны телибез. Синең хакта һәр чак телгә алып, яхшы яктан гына сөйлибез. Кычып алып яратамын диеп, сиңа Алсу бүген әйтәбез. Бәйрәмеңә бүләк булып алда, күркәм җырны да без бирәбез. Яраткан тормыш иптәшем, бәхет шәшкәм дип атарга рөхсәт ит сине. Мин бик бәхетле үз гомеремдә сине очратып гаилә корганыма. Син олы йөрәкле, киң күңелле кеше. Бер-беребезгә терәк, кирәк булып, язсын игелекле гомер итәргә. Насып булсын гомер күзебездә бергә парлап, тигезлектә яшәргә. Пар канатым булып яшә мәңге, сөю хисең бер дә сүнмәсен. Ишегебезне ачып бер кайчан да өебезгә бәхетсезлек кермәсен. Алсуыбыз сыман кеше дә юк бу дөньяда, дип дәвам итәләр кайнана-кайнатагыз. Ул шул кадәр изге җанлы. Гомере буе хәлләрне белешеп, хәленнән килгәнчә ярдәм итеп яши. Аның шул кадәр дөньяви тәҗрибәсе олы. Ул сүз белән дә, эш белән дә дөрес юл күрсәтеп, бары яктылыкка өнди ала. Татлы балакайларыбызга без дә көн дә дуга кылып, Алладан тик парлы гомер сорыйбыз. Бер-берисенә нык терәк, кирәк булып, матур гомер кичерсеннәр. Чын күңелебездән туган көнең белән котлыйбыз. Саулыгың нык булсын, корган җылы уягызның учагын сүндермәскә көч куеп, алда да яшәгез. Киленебез диеп мени, атарга сине дисәк, йөрәгебез эреп куя, без өйдә сине күрсәк. Үз кызыбыз булдың балам, бигрәк сине сөябез. Әгәр кәефләрең төшсә, бергә янып көябез. Улыбыз Алины бигрәк бәхетле итә алдың. Шуңададыр, безнең өчен кадерле булып калдың. Бәйрәмең мөбарәк булсын. Кабул ит бездән теләк. Иң матур җырларның берсе булыр безләрдән бүләк. Хөрмәтле Алсу Наилевна, матур туган көнегез мөбарәк булсын. Алдагы музыкаль бүләкне дә кабул итеп алыгыз. Бәхетле булыгыз. Yanda bulgan yakınların
Neşevlerinin asıl məğənəsin Hər vaxtda yakınlarla şad yüzlərin Gilə gül kürəsi durmuşlarının Ayaz kügen bəxtlərə gilələrdirəsin Siyən yarın balaların Girək sinan dostlar tuğanların Hər vaxtda yakınlarla şad yüzlərin Gilə gül kürəsi durmuşlarının Ayaz kügen bəxtlərə gilələrdirəsin Birgə günlər yemeli Bir tabında aşlar bigirək təmli Hər vaxtda yakınlarla şad yüzlərin Gilə gül kürəsi durmuşlarının Ayaz kügen bəxtlərə gilələrdirəsin Durmuşlarının Ayaz kügen bəxtlərə gilələrdirəsin Bəxtlərə gilələrdirəsin